Hayırlı gün исәнмесез. Яңгасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында алдагы минутларда бәян итәрбез. Февраль айыннан законнарга үзгәрешләр үз көченә керде. Ана капиталының күләме артты. Дәүләт хезмәтләренә биометрик мәгълүмат кертелә. Элемтә операторларына штраф салачаклар. Бу яңалыклар турында тәгаенрәк Алия Сабирова күзәтүендә. Социаль түләүләр индексацияләнә, ана капиталының күләме артачак. Беренче бала өчен 587 мең сумга кадәр, икенчесенә әгәр дә ул 2020 елның 1 гыйнварыннан соң туган булса, 775 мең сумга кадәр акча бирү каралган. Баланы карау буенча пособиянең минималь күләме 8,5 сумга кадәр җитәчәк. Бала тугач бер тапкыр бирелә торган матди ярдәм 23 мең сумга кадәр арта. Чернобыль атом электростанциясендәге аварияләр зыянын юк итүдә катнашкан кешеләргә 3,5 сумга кадәр. Дан орденының тулы кавалерларына, Советлар Союзы һәм Россия геройларына түләүләр күләме 83,5 сумга кадәр, хезмәт геройларына 61,5 сумга кадәр арта. Февральдән Россия халкы дәүләт хезмәтләре порталына үзенең йөзен һәм тавышын танытып та керә алачак. Мондый ысулдан бердәм биометрик системада теркәлгән кешеләрнең файдалану мөмкинлеге бар. Медицина социаль экспертизаны үткәрүгә ризалыкны электрон рәвештә дәүләт хезмәтләре порталы аша җибәрергә мөмкин. Түләнәсе салым турындагы мәгълүматны да яңаша алып булачак. Аның кагаз варианты моңарчы салым түләүче шәхси кабинетта теркәлмәгән булса бирелми иде. Бүгеннән исә салым турында хат алу өчен шәхси кабинетта теркәлергә кирәкми. Россия транспорт министрлыгы карары буенча йөк машиналары хуҗалары өчен Платон тарифы 30 тиенгә артачак. Бер чакрым өчен 2 сум 84 тиен түләргә кирәк булачак. Интернет начар эшләсә, элемтә операторларын штрафка тартачаклар. Юридик затларга 50 мең сумга кадәр түләргә кирәк булачак. Бу атнада Казанга Минск өлкәсе депутатлар советыннан делегация килде. Алар дәүләт сайтында Татарстан депутатлары белән очрашты. Делегацияны өлкәнең депутатлар советы рәисе Наталья Якубицкая җитәкли. Әлеге сәфәр парламентлар арасындагы хезмәттәшлек турындагы килешү буенча оештырылган. Аңа узган ел июль аенда Россия-Белоруссия форумы вакытында кул куйганнар иде. Фәрит Мөхәммәтшин кунакларны дәүләт сайтының эшчәнлеге белән таныштырды. Безнең республикада гамәлгә ашырыла торган программа һәм социаль проектлар турында сөйләде. Шулай ук Татарстан белән Минск өлкәсенә хезмәттәшлекнең яңа формаларын карарга кирәк ди. Хәзер безнең төбәкләр арасындагы элемтәләр елдан-ел ныгый. Товар әйләнеше генә дә 24%-ка арткан. Эшлекле сәфәр вакытында Минск өлкәсе депутатлары республиканың икътисади мөмкинлекләре һәм авыл хуҗалыгы сәнәгате белән танышты. Халыклар дуслыгы йортында белорусларның спадчина иҗтимагый оешмасы активы белән дә очраштылар. Алар кызыксыналар безнең сәясәт белән, алар кызыксыналар мөмкинлекләр белән, яңа отраслар белән танышып, Белоруссия, Татарстан, Россия Федерациясы белән бу элемтәне ныгытырга. Без ниндидер конкуренция ясарга исәпләмибез. Без дуслашып, бергәләп, менә үзебезнең булган эшләребезне яңартып, менә шулай итеп бер-беребезгә ярдәм итеп, эшләргә ният иткән очрашулар. Приоритетным в экономике это являются инвестиции. Икътисадта инвестициялар җәлеп итү өстенлекле юнәлеш булып кала. Бу Татарстан, Белоруссиядә дә шулай. Без моның өчен бөтен шартларны булдырабыз. Әлеге юнәлештә сезнең тәҗрибә белән дә таныштык. Үзебездән ничек инвесторларны җәлеп итү турында да сөйләдек. Привлекаем инвесторов. 7 февраль Татарстан гербы көне. Шул уңайдан Фәрит Мөхәммәтшин республика халкына котлау җиткерде. Дәүләт гербы көне төрле милләт һәм дин кешеләрен Татарстанның күп гасырлык тарихын ихтирам итүдә, республиканың бүгенге казанышларын арттыруда берләштерә торган бәйрәм диелә анда. Әлеге котлауда мондый сүзләр дә бар. Татарстанның бүгенге символлары еллар белән сыналды. Җәмгыятьнең аерылгысыз өлешенә, милләт һәм дәүләт бердәмлегенең мөһим факторына әйләнде. Ышанам, республика гербы татарстанлылар өчен алга табада ватан белән горурлык хисен уятучы, хезмәт, фән һәм спортта югары казанышларга илһамландыручы, рухи, әхлакый кыйммәтләренә тугры булып калуны чагылдыручы билге булачак.
90-нчы елларда дәүләт гербын раслауда бер төркем депутатлар, галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре катнаша. Алар филология фәннәре докторы Назым Канзафаров һәм рәссам Риф Фәхретдинов тәкъдим иткән сүрәтне сайлаган. Дәүләт символы ничек кабул ителә? Бу турыда безгә дәүләт сайтының ул чактагы депутаты Ринат Харис сөйләде. Миңа Татарстан дәүләт символлары һәм Татарстан башкаласы дигән символларны һәм законнарның маддәләрне язу йөкләтелде. Һәм без эш группасы белән Татарстан символлары дигән Татарстан символларын кабул итү буенча эш башлап җибәрдек. Конкурслар игълан ителде. Иң алдан конкурсларны без ябык рәвештә дип белдереп, үзебезнең газетләребездә, радио, телевидениебездә игълан иттек. Аннан соң хәтта Советлар Союзы күләмендә ишетелсен бу эш дип, аны таста бирде. Шуның өчен дәүләт символларына бик күп эскизлар килде. Балтык буе республикаларынан алып, Ирак көнчыгыш кахәтле Казакстан һәм башка Кавказ, кая татар яши, шуннан бик күп 200-дән артык эскиз килде. Тора-бара тикшерә, без бу эскизлардан 4-сен сайлап алдык. Онда Җилан, безнең Казан губерниясының гербы булган гербтан Җилан символы, Зиланд символы дип әйтелгәндә, канатлы ат, Сөембикә манарасы һәм Ак Барс булды. Сөембикә манарасы тора-бара, үзегез беләсез, бөтен дөнья татар конгрессы гербына әверелеп китте. Депутатлар бер тавыштан диярлек менә шушы Ак Барс сурәтле гербны кабул иттеләр. Бу гербның авторлары филология фәннәре докторы Назым Канзафаров һәм рассам. Бу Канзафаровның идеясын тормышка ашыручы, график рәвештә тормышка ашыручы рассам Риф Фәхретдинов булды. Менә ул әлбәттә бәхәсләр күп булды. Гербның төсе турында да, гербның нигә түгәрәк икәнлеге турында да, ни өчен монда лалә чәчәкләре элементлары булуы турында да, нигә Ак Барсның койрыгы күтәрелгән, нигә аның канатларында 7 каурый, нигә аның менә калканында 8 элемент бар. Барсы турында да бәхәсләр булды. Бәхәсләр булырга тиеш. Аларга аңлатма бирергә туры килде. Һәм рәхәтләнеп, бүгенге көндә без шушы гербны үзебезнең республикабызның иң матур символы дип, иң кирәкле символы дип кабул итәбез. Башка темаларга күчеп, Татарстан дәүләт сайты депутатлары төрек халкының кайгысын уртаклаша. Альберт Хабибуллин, Ринат Гайзатуллин һәм Римма Ратникова Төркиянең Казандагы генераль консуллыгына бардылар. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кушуы буенча алар барлык депутатлар исеменнән кайгы уртаклашу китабында теләктәшлек сүзләре язып калдырды. Меңләгән һәлак булучы һәм дистәләгән мең зыян күрүченең хәсрәтен уртаклашуларын белдерделәр. Җәрәхәтләр алучыларга тизрәк савыгуларын телибез ди анда. Генераль консул Исмәт Эрикан аларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Анда яшәүче халыкның тирән кайгыларын уртаклашабыз дәүләт советы депутатлары исеменнән. Без бүген менә консульствода табигать белән көрәшеп булмый дисәк тә,
Barыбir да sabırlıkны сакларга кирәк бүген, бердәмлекне югалтмаска. Büyük bir acı yaşıyoruz, büyük bir trajedi yaşıyor. Ватанымда зур фаҗига, татар халкының ярдәмен, теләктәшлеген сизеп торабыз. Рөстәм Миңнеханов безнең президент исеменә кайгы уртаклашу сүзләрен беренчеләрдән булып җибәрде. Сезнең теләктәшлек безнең өчен кадерле. Казан халкы кичә мөрәҗәгать иткәнче үк гуманитар ярдәм китерә башлады. Зур оешмалардан шалтыратып, ничек булышып була дип сорыйлар. Шундый хәлләр килеп чыгып торганда Татарстанда булган фаҗига да игътибарны җәлеп итә. Казанның Яңа Каравай бистәсендә сөрем газыннан бер кичтә 5 бала агуланды. 15 яшьлек кызның гомере өзелде. Башка балаларны ДРКБга алып китәләр. Тикшерү комитеты кабат иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эшен кузгатты. Тикшерүчеләр фикере буенча әлеге шәхси йортта газ миче һәм колонка дөрес эшләмәгән булырга мөмкин. Бу инде ел башыннан 13нче агулану очрагы. Әмма моның кадәр кешенең бер юлы зыян күргәне юк иде әле. Башкаланың авиациялеш районындагы шәхси торак урнашкан урамы фаҗига әлеге 2 катлы зур йортта килеп чыга. Хәзер эчендә кешеләр күренми. Күршеләр әйткәнчә, монда апа, сеңел балалары белән яшәгән. Иң өлкәне 17 яшьлек кызны бүген җирләгәннәр. Очень хорошая была. В школе медицина училась. Очень хорошая такая вот. Она все время здоровалась, все время ходила, помогала, кому что надо нести. Беренчел фаразлары буенча юыну бүлмәсенә урнаштырылган газ колонкасы тиешенчә эшләмәгән, тарту көче булмый. Үсмер кыз шунда кергә чагылана. Ванна бүлмәсендә берничә сәгать яткан диләр. Күрше йортларда да газ шулай ук файдаланыла. Төзеклеген даими тикшереп торалар диделәр безгә бирдә яшәүчеләр. Соңгы тапкыр октябрьдә күренгәннәр. Гаиләне бик таныш түгел инде. Ерактарак торабыз. Алар соңрак та монда килгәннәр. И газ буенча, горгаз үз буенча карый инде. График буенча киләләр, карыйлар, но барыбер колонканы җибәргән вакытта үз саклау өчен, үз тынычлыгы өчен тяганы карарга кирәк инде барыбер. Это уже үз хуҗадан уже зависит многое. Фаҗига килеп чыкканда барысы да өйдә була. Тагын 4 бала зыян күргән, аларны ДРКБга озаталар. Татарстан тикшерү комитеты җинаять эшен ачты. Аның җитәкчесе Валерий Липскийга Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин барлык нечкәлекләр белән шәхсән таныштырып барга дигән күрсәтмәсен бирде. По данному факту Следственный орган Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено. Тикшерү комитеты әлеге очрак буенча 238-нче иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү маддәсе буенча җинаять эшен кузгатты. Прокуратурада читтә калмый. Прокуратура совместно с профильными специалистами. Күзәтчелек ведомствосы профильле белгечләр белән берлектә барлык сәбәпләрне ачыклаячак. Прокуратура җинаять эшен тикшерүне дә контрольгә алды. Хастаханәгә җибәрелгән 4 баланың саулыгына зыян килми. Табиблар күзәткәч, аларны чыгаралар. Тикшерүчеләр хәзер җаваплы хезмәтләр тикшерүне сыйфатсыз башкарганмы яки хуҗалар җайламалардан дөрес файдаланмаганмы, шуны ачыкларга тиеш. Халык санын авыл нәтиҗәләрен анализлауны дәвам итәбез. Росстат мәгълүматы буенча 2010 елда Россиядә 100 меңнән артык татар яшәгән 11 төбәк исәпләнсә, хәзер алар 6-га гына калган. Татарстан, Башкортстан, Төмән, Чиләбе, Оренбург, Ульяновск. Әмінә Самара, Свердлов өлкәләре, Пермь крайы, Мәскәү, Ханты-Манси автоном округында милләттәшләребез 100 меңнән кимегән. Әйтик, Пермь крайында татарлар 23 меңгә азайган. Моны татар оешмалары ничек аңлата? Пермь крайындагы хәлне безнең иҗат төркеме өйрәнде. Татарлар азаймады, гел концертларда, гел ниләрдә актив киләләр. Пермьдә яшәп иҗат итүче танылган композитор, җырлар авторы Сөйбән Чуганаев татар азаймады, бар тик исәпләнмичә калды ди. Аңа да килүче булмаган. Сораучы булмады, килүче булмады. Килмәделәрме сезгә дә? Интернет аша да битмәдегезме? Юк. Мондый мисаллар күп булды ди Пермь краеның татар милли мәдәни автономиясе рәисе. Ул үз төбәкләрендә татарларның 23 меңгә кимүенә бөтенләй ышанмый. У нас было по переписи 10-го года 115 тысяч. 2010 елга халык санын алу нәтиҗәләре буенча бездә 115 мең татар кешесе яши дип исәпләнә иде. 10 ел эчендә кимесе 2-3 меңгә генә кимәгәндер. Берничек тә 23 меңгә кими алмый. Ну никак не 23. Бу саннарның каян барлыкка килүен җирле татар оешмалары булай аңлата. Шундай кыен вакытта, пандемия вакытында үткәреләр бу переписне, значит, уже әйтергә кирәк, кешеләр актив катнаша алмадылар, значит, и әйтергә кирәк,
Менә организация переписи әйтергә кирәк тоже захромала. Монда гаип аларда да бар инде. Перимнан 30 чакрым ераклыкта урнашкан Бишкултай авылында җанисәп намуслы үтте дип икеләнмичә әйтәләр. Исәпне авыл китапханәчесе Гөлнара Вахапова үзе алган. Тик барлык татарны да татар дип яздырып булмаган. Минемчә барысы да татар дип язылмады. Чөнки күп гаиләләрдә руслашып беткән гаиләләр бар. Алар балаларын татар дип нигәдер яздырмыйлар. Яздырмаска тырышалар хәзер. Урыс дип баралар. Хотя үзләре татар булып исәпләнәләр. Катнаш никахлар милләт файдасына түгеллеген ассызыклыйлар. Шулай ук яшьләр күпләп шәһәргә күченә, шәһәрләрдә татар мәктәпләре юк. Пермь крае губернаторы хакимиятенең милли һәм дини мөнәсәбәтләр департаментында әйтүләренчә, крайда татарча фәннәр укытылган 26 мәктәп кенә калган. Пермь краенда милләтләр саны кимүнең беренче сәбәбе гомумән төбәктә кеше саны кимү белән бәйле. Халык саны 4%-ка азайган. Аннан соң урбанизация дияр идем. Тагын бер сәбәп пандемия чорында үткәрелү дип саныйм. Пермь краенда татарларның кимүен күченеп китүчеләр күп булудан да күрәләр. Элек шахтага эшкә килгән милләттәшләр хәзер Татарстанга күченгән. Шахталарны жаптылар, алар, конечно, күбесе оннан китәргә булдылар инде. Әйткәндә, мен шуннан да без югалттык кешеләрне. Крайдагы татарлар арасында демография күрсәткечләре дә уңай түгел. Балалар саны азаю, үлем, пандемия да булды һәм башкасы. Теге возрастная структура дип әйтәбез инде. Барыбер инде олылар саны безнең халык арасында күбәйде. Бу барыбер тискәре йогынты ясый. Бу вазгыятьтә Пермь краендагы милләттәшләр телне саклау төп бурыч ди. Бүген Пермь шәһәре мәктәпләренең берсендә дә татар теле укытылмый. Аны туган тел буларак сайлаучы булмаган. Татар балалар бакчасы эшли. Аның янәшәсендә генә Пермь шәһәре хакимияте татар мәктәбе ачу өчен бина биргән. Хәзер монда ремонт бара. Аны татар җанлы эшмәкәрләр ярдәме белән төзекләндерәләр. Шәһәр хакимияте ярдәм итәргә өмет бирде һәм без ышанабыз, бу бинаны ремонтлап 1 сентябрьгә бәлки балалар белән инде мәктәп, бакча ачуны күзаллыйбыз. Һәр татар кешесе үзендә милләтнең киләчәге өчен җаваплылык тоеп яшәмәсә, берничә дистә елдан без башкалар белән кушылып бетәргә мөмкин дип Пермь татарлары. Бу җанисәп күрсәтте. Сәбәпләр күп, сорауларга җавап кына юк. Свердлов өлкәсендә 10 ел эчендә 50 мең татар кимегән дип күрсәтелә. 2010 елда 143 мең булсалар, хәзер 93 меңгә генә калганнар. 30%-ка кимегән. Моның объектив сәбәпләрен нәрсәдә күрәләр? Татарстанның Свердлов өлкәсендәге даими вәкиле урынбасары Фавия ханым Сафиуллина белән әңгәмә кырдык. Әйәпа, хәерле көн. Исәнмесез. Менә бөтен Россия халык санын алу нәтиҗәләренә килсәк, бөтен ил буенча татарлар саны 600 мең кешегә кимегән. Свердлов өлкәсе буенча 50 мең кешегә. Бу бит инде бик зур сан, шуннан да менә моны сез нәрсә белән бәйләп аңлатыр идегез? Җанисәпне халыкның үз ихтыярына тапшырдылар. Халык бит ул безнең күндәм булса да, акыллы тырыш халкыбыз булса да, әгәр дә аның өстенә торып бар инде, бармадыңмы әле, әйдә барабыз, әйдә язабыз, әйдә яз дип утырмыйча, кайсы бер кеше онытып та җибәрә. Үз мәшәкате мәшәкать. Гомумән вакытта миңа калса, бүген көндә халык санын алу ул тиешле дәрәҗәдә җаваплы оештырылмады, җаваплы узмады. Һәм хөкүмәтнең 33 миллиард сум акча түгүе бу эшкә шушындый йомшак итеп әйткәндә фальшивый нәтиҗәләр алу өчен миңа калса дөрес хәл түгел. Димәк, сез бу хәлне пандемия белән һәм җанисәпнең тиешенчә үткәрелмәү белән, тиешенчә уздырылмау белән аңлатасыз. Шәһәрләрдә генә түгел, менә күптән түгел генә безнең бер дустыбыз барып кайтты, бер кичкенә генә татар авылына. Интернет юк ул авылда. Һәм ул сөйләшеп кайткан инде кешеләр белән сез үттегезме? Менә татар халкы ничек кимегән икән дип, бер әби әйтә ди, килсәләр без татар булып язылабыз дип әйтә ди. Бу әби 1 ел үтте ул дигәч, кайчан үтте, мин белми дә калдым дип әйтә ди. Шуңа күрә әйтәм бит, өйдән өйгә йөреп, һәр кешенең күңеленә, колагына барып җитмәгән оештырылу булды бу. Билгеле, 2010 елда да шушы хәл күзәтелде. Өйләргә кертмәү дигән шәһәр җирендә теге ышанып бетмәү. Гомумән вакытта минем фикеремчә, халык санын рәсми органнар бөтен халык санын алалар ЗАГСлардан да, паспорт өстәлләреннән дә,
Һәм менә шушы җентекләп алу, милләтең кем, телең нинди синең материаль хәлең, бармы синең яшәрлек җаең кебек шушындый сораулар бәлки социаль яктан гына кирәк булгандыр. Бүгенге вазгыятьтә бәлки бу социаль хәлләр кирәк тә булмагандыр. Белергә, шуңа күрә бәлки аңа әзрәк игътибар бирелгән булгандыр. Булдырылган кадәр без бөтенесендә эшләдек. Без bir ayга менә халык сан алу алдыннан булган bir айда безнең Свердловск өлкәсендә генә 39 чара уздырдык. 22 авылда һәм шәһәрдә Казан филармония артистлары белән тулы заллар җыеп, концертлар куеп, һәрберсенең колагына, әгәр дә сезгә күрүче булмаса, дәүләт услугысы дигән шундый сайт бар, анда кирип язылыгыз. Главный сезнең татар, бер-ике сүз татарча белсәгез дә татар теле минем туган телем дип языгыз дип аңлатучылар алып бардык. Инде тагын ничек дип эшләргә була? Без бит Кылаш зур түгел. Шәһәрләр, безнең менә Свердловск өлкәсендә төньяк шәһәрләр бар име. Анда татарлар бик күп эшли, шахтерлар, тагын кемнәр инде. Миңа калса, менә татар авылларында анда халык әйбәт язылды. Шәһәр җирләрендә бәлки игътибар җитмәгәндер. Свердлов өлкәсендә татарлар саны кимүнең объектив сәбәпләре нәрсәдә? Ассимиляция дигән әйбер ул бер кая да китмәде, ул бар. Катнаш никахларны тыярга безнең хакыбыз юк. Әгәр дә 2 яшь бер-берсен яратып кавыша икән, без анда араларына керә алмыйбыз. Менә катнаш никахлы гаиләләрдә дә минем күргәнемчә, кайсы бер гаиләләрдә барыбер татар мохитен әни кеше булса саклап калырга тырыша. Татарча ашарга әзерлим ул, татарча җырлар җырлыйм ул, баласы белән татарча сөйләшәм ул, барыбер андый үрнәкләр бар. Бигрәк тә теге 2 телне дә белүне кирәк дип тапкан кешеләр, алар гомумән теге бәләкәй балаларны, безнең 2 җирдә шул бәләкәй балаларны татарча җырлар, биюләр, уеннар белән уйнату оештырылган инде Свердловск өлкәсендә. Менә алар анда йөртәләр. Алар аз, әмма алар бар. Татар мәктәпләренә, татар авылларына килгәндә, менә 10 ел эчендә аларның саны кимедеме? Һәм татар телен өйрәнүчеләр урта мәктәпләрдә аларның саны буенча ничек? Кимемәде. Без Татарстанның Уралдагы даими вәкиллеге ул саннарны киметмәс өчен бөтенесендә эшләдек. Булдырылган кадәр. Безнең билгеле 89 елга караганда кимеде, ул вакытта 23 мәктәп булган. Аннан соң хәзерге заманда оптимизациялар китте бит инде. Оптимизация булса да, без һәрбер татар авылында татар телен саклап калу буенча укытуны саклап калу буенча зур мәктәпләрдә калдырдык. Ул безнең менә 10-нчы елда 15-кә төшкән иде, хәзерге көндә 19 мәктәптә. Әмма беләсезме, 19 мәктәптә аның 15-ендә татар теле фән буларак керә, 4-сендә кружок факультатив рәвешендә керә. Белгечләр җитми, һәм атнага 1 сәгать татар телен укып, билгеле инде балалар Габдулла Тукай белән Муса Җәлилнең әсәрләрен дә бутарга мөмкиннәр. Аларның күңеленә кирип калырлык түгел ул. Стандартлар шулай бозылды. Мондый теге төшенкелеккә бирелә торган кеше түгел. Мин гомумән татарның бетәчәгенә ышанмыйм. Татарлар алар бар, булган һәм булыр. Ни өчен дигәндә, менә сезнең кебек яшьләр. Кайда гына яшәмә, безнең өлкәдә дә баралар. Менә дигән итеп татар өчен тырышалар. Телне үзләре белмәсәләр дә балаларына өйрәтергә тырышып, белешеп алып барырга теләүчеләр бар. Алар күп түгел, әмма алар бар. Шуңа күрә мин менә шушы орлыклар үзенең шытымнарын бирер дә, гөрләп шау чәчәк атып, аннан соң тагын да ныграк үсеп китәрләр дип ышанасым килә. Татар югалырга тиеш түгел. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Ярар, тагын очрашабыз. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау сәламәт булыгыз.